Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Инде кунагыбыз белән таныштырыр вакытта җитте. Күпләр аны былай да яхшы белә, чөнки Академия театрында эшләгән актерлар телевизор караучылар өчен яхшы таныш. Озын сүзнең кыскасы, бүген безнең янда Татарстанның атказанган артисты Олег Фазылҗанов утыра. Олег, сез монда күрүебезгә бик шатбыз, тамашачылар да шаттыр дип уйлыйбыз. Хәерле көн. Хәерле көннәр, исәннәрмесез? Менә безнең театрда матур да бер үк вакытта сәердә бер гадәт яшәп килә. Яз аенда туганнарның туган көннәрен, юбилейларын без көз көне билгеләп үтәбез. Март аенда туганыңны беләбез инде, шуңа да күрә син дә искәрмә түгел. Менә үзеңнең мөнәсәбәтең бу, синең гомумән мөнәсәбәтең шушы үзеңнең 50 яшеңә һәм гомумән үзеңнең иҗатыңа. Аның күшүнең сәбәбе инде мин ничек дип әйтим, җиддирәк дип әйтеп булмый аны, җидди дип әйтергә була, чөнки безнең бит алтын баганаларыбыз бар. Артистларыбыз менә Рауза Хәйретдинова, безнең балык бистәсе минем якташым, Раул абый Шәрәфиев, Рабит Батулла, Нәҗибә апа Ихсанова, менә бөтенебезнеке бергә өелде яз көне. Шуңарга күрә инде даталар, әйбәт юбилейлар, әйбәт кешеләр март аенда туа торгандыр инде, яхшы артистлар. Менә шуның белән инде без минем юбилейны көзгә калдырырга дигән сүз булды, мин аңар каршы килмәдем. Син бит инде иҗат юлыңны Әлмәт каласында башладың. Әйе. Түбән Камада театрның ачылуына инде өлешеңне керттең кебек. Мин генә түгел, бик зур өлеш керткән кеше, нигез таш салучыларның берсе. Менә бу Камал театрына нигез ташын салучылар булган кебек, бездә инде Түбән Камада, Аллага шөкер, үзебездән зур өлеш керттек. Мин бит әле Камал театрына килгәнче бик зур урау юллар аркылы килдем. Ни өчен дигәндә, укып бетерүгә үк Әлмәткә элек бит җибәрү бар иде инде теге русча әйткәндә юлламалар белән әйе. Мин бик карышып та маташтым әле анда. Мин бик рәхмәтлмен Абдуллаев Рөстәм абыйга, ул хәзер безнең Оренбург театрын җитәкли бит инде. Һәм анда мин күп озак эшли алмый калдым, армиягә китеп бардым. Мин аннан соң кайтканнан соң яңадан әле мин 1 ел авылда эшләдем, клубта, клуб мөдире булып. Нарсын инде менә 90-нчы елны үземнең курсташым Рөстәм Галиев Нижнекамскида Түбән Камада театр ачабыз дип, төнге саат 12-дә килеп керде ул. Төнге саат 12-дә өйдә түгел, мин клубта, ул хатта дискотеканың гөрләп барган чагы. Төнне килеп керде, ул мине бик нык шундырды. Мин инде авылда эшләсәм дә, авылымны бик яратсам да, күңел һаман сәнгатьтә иде. Зур сәхнәгә тартты. Менә Түбән Камада 14 ел эшләргә насип булды. 6 ел аның театрда узды. 6 елы театрда узды да, 6 елдан соң мин инде башкачарак юл белән эшләргә туры килде 6 елын. Аннан соң күз алдына гына китерик. Ул вакытта театрларда зарплаталарны ала торганнар иде бер 3-4 мең. Мин 12 мең зарплатаны ташлап, акча алып эшләдем шушы дом техникада, чөнки ул химияның базасында 12 меңне ташлап мин яңадан театрга кайттым. Менә бу батырлык. Ул вакытта инде гаилә булгандыр инде. Гаилә бар, ничек булмасын инде, гаилә бар, бер кызым бар. 12 меңнән 4 меңгә кайттым. 4 меңгә кайттым. Яхшы. 2 ел шунда эшләп, матур гына эшләп, менә 2 елдан соң аннары шушында гастрольләргә килгәч, мине инде Камал театрына, ул вакытта теге яңа татар пьесасы дигән конкурслар бара иде. Монда Телсез күке дигән спектакль бар иде бит. Менә шу Телсез күке спектакленә Бикчентаев тәкъдим ясады. Образны күрәсең, ахырсы синең образ итеп күргәннәре, шулаймы? Шулайдыр дип уйлыйм мин үзем шушы нәкъ шул образдагы шикеллерәк мин.
Синең тормышың Түбән Камага хәтле һәм Түбән Камадан соңга бүленгән икән. Түбән Каманы мин бүгенге көнгә хәтле сагынып яшим. Ул мине күтәргән шәһәр, ул мине артист ясаган шәһәр, кеше итеп очырып җибәргән, канатлар куеп җибәргән минем яшьлек шәһәрем ул. Күп рольләр уйналган, уңышлылары булгандыр, уңышсызраклар, ансы инде тамашачы үзе аерып ала торган. Менә кайсы сиңа якынрак, кайсы җайлырак килеп чыкты рольләреңне искә төшереп алсак, хайран гына вакыт үткән бит. Мин аларның берсен дә айырасым килми. Менә нәрсә генә менә мин аларны уйлап ятам, төннәрендә уйлап ятам, кайсы минем образым, кайсы нәрсәрәк булган икән дип карыйм. Мин шуңарга күрә алар минем өчен барысы да уйналган рольләрем, барысы да кадерле алар. Бар, дөрес, аны сүздә юк. Менә шулай әйтәсем калган, булай әйтәсем калган дигән әйберләр карап утырганда күренә бит ул. Эшләгән вакытта бөтенесен дә күреп бетерә алмыйсың. Ул еллар беләндер. Ул еллар белән сиңа теге гел акыл кергән сайын, теге яшь вакыт шарланганнан соң яшь вакыттагы бик күреп бетермәгән әйберләрне күргәч. Әлбәттә, бу тормыш тәҗрибәсе дә рольләрне уйнарга ниндидер бер юл куя торгандыр, юл ача торгандыр. Шулайдыр. Минем бит иң беренче яратып башкарган ролем ул Түбән Камада. Без аның исемен үзгәрттек. Без бит инде анда күбрәк Туфан абый Миңнуллинның әсәрләренә тукталып эшләдек. Рөстәм Галиев Туфан абыйның әсәрләренә бик мөкиббән кеше ул. Без иң беренче ачтык анында Ак Тәүбә, Кара Тәүбә дип атала ул. Без аны кызыграк иттереп, ул вакытта инде рөхсәт ителә иде. 90-нчы еллар үзгәреш шары Туфан абыйдан сорадык та, кызлар кызык иттеләр дип үзгәртсәк, сез каршы килмисезме дип. Ул бу спектакльдә мин гомерне уйнадым. Миңа ул бик ябышып калды һәм инде менә монда килгәч, Камал театрына килгәч, минем инде телсез күкем. Чөнки бу телсез күке белән бит без Тукай бүләгенә ия булдык. Анда ничәдер кеше бит, безнең 4 кеше без Тукай бүләге алдылар. Монда димәк Лондонга хәтле барып җитте. Кая гына барсак та аны җыламыйча карамыйлар иде. Менә син комик рольләрдә уйнарга яратасың инде. Менә ниндидер эпизодик рольләрендә истә калырлык итеп башкару осталыгы бирелгән сиңа. Гомумән үзең тормышта шаян кешеме? Мин бик шаян кеше. Мин бик оптимист кеше түгел, пессимист кеше. Минем үземнең генә бер шәйдә күрсәтми торган. Пессимистлар бик шаян була дип әйтәләрдер. Демәк, хак сүз ул. Хактыр. Минем үземнең кешегә генә күрсәтми торган, мин аны кешегә күрсәтергә теләм, яратмыйм. Нинди бер гадәтләрем бар? Бар инде, бар ул теге үзең генә ябылып, берәр көн ята торган гадәтләрем бар. Гел ига хайда миңа хайдып йөреп булмый бит. Укажу в себя диде урыслар белән. Чөнки минем театрда да кушаматыма каян тапканнар аны. Минем кушаматым да театрда трамвай. Никсен ул. Ул чөнки мин теге ясалма көлә белмим, ясалма сөйләшә белмим мин. Эчемдә нәрсә бар, әйтәм дә салам. Минем көләшем килә икән, авызымны җымып былай итеп тотып торыйм, ха-ха-ха дип көлеп җибәрәм. Мин инде буфетка таба барган чагында инде минем тавыш киләдер күрәсең. Аха, трамвай кирип килә диләр. Башта тавышы килә, аннары үзе күренә диләр. Мин гомумән тормышны яратам. Мин кешеләрне яратам. Аллага шөкер, кешегә үч саклап йөри торган гадәтем юк. Әйтәм, минем ул 2-3 минуттан миннән нары ул кеше белән яңадан куллар биреп, иң кирәклесе кешегә бөтенләй теге хәтерен калдырып, рәнҗетердек иттереп кенә әйтергә кирәкми. Әлбәттә шулай. Барсын да үткәрәләргә кирәк. Менә Алик тагын бер яңа игътибар итмичә кала алмыйм инде, син бик музыкаль артист нәрсә. Менә крэшен җырларында яратып башкарганлыгыңны беләм. Ничектер син ул крэшеннәрнең менә көйләрен тоеп башкарасың, әйбәт башкарасың. Менә рәхәтләнеп, иркенләп. Менә каян килә ул сиңа улыңга мәхәббәт? Бу мәхәббәт ничек инде үзең менә мин тумышым белән бит Балык Бистәсе районы Казаклар Чаллысы авылы, ул бит чиста крэшен авылы.
Чиста крашен, ол менің әнем крашен. Әти менің Биектау яғынан шыққан, ол біздің яқларға 66-67 жылларда келіп шығаларлар, электрлаштыру заманнары. Шонда әне білен танышып қалып, біздің ауылда тұрырға қалды енді. Ғажайып матурмалай келіп шыққан. Ғажайып матурмалай келіп шыққан, мен қызыққын айтам, әти электр кіртірге келіп, ауылға мен айтам, міне деген электр қалдырып кеткен деп. Трансформатор қалған, зарядка Яқты. Алик, енді вақыт жеткендір, еді юбилейға шақырайық. Юбилейға қойтық әлі. Бүгін өйткені біз күтеміз. Нәрселер күтешек тамашашыны. Әліге де баяғылы шол менің өзімнің шаянлығым һәм өзімнің өзімнен өзім табиғатыңа туры келе тұрған. Табиғатыма келе тұрған һәм өзімнен өзім күле тұрған ғадетім де бар менің. Шондықтан мен бір нәрседен де тартым мен дұрыс әйбір екен ішлесіндер. Ол менә театрализованныйрак булып барачак ул. Режиссерлар эшләнелгән, Илтизар Мөхәммәтгали бик әйбәт сценарист. Ул бик үзе дә бит сатираны ярата торган җегет. Инде Радик Бариевны әйтеп тә торасы юк, ул менә дигән режиссер. Шул җегетләр алындылар. Музыкаль бизәлеш менән дә җырлар үзекләр булачак инде минем элекке спектакльләрдән, хәзерге спектакльләрдән дә кунаклар көтелә, күп кунакларны чакырдым. Әгәр йомгаклап алсак, демәк бик шундый хәрәкәтчән сәхнә булачак ул тамашада. Шулай дип үзебез уйлыйбыз инде, кеше нәрсә дип уйлап китәр. Алик, безгә бүгенге тапшыруга килүең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Кичәңнең уңышлы узуын бик теләп калабыз. Без дә бу бәйрәмне көтәбез. Димәк инде 22 октябрь көнне Камал театр сәхнәсендә синең юбилейыңда очрашачакбыз. Рәхмәт үзегезгә чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Мин монда беренче тапкыр гына булуым түгел инде. Рәхмәт минем иҗатыма битараф булмаганыгыз өчен сезнең үзегезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыма бик зур рәхмәт.